Мәдинә Маликова. Көмеш Билбау. Бүлмәсенең ишеге ачылуга Мансур Хуҗиевич аяк үрә торып басты. Хәерле иртә, Әминә ханым. Рәхмәт килүегезгә. Бу юл ул бик сак, кайгыртучан мөгамәләдә иде. Бәлки, үз сорауларына җавап тапкандыр. Өстәгеләр белән киңәшкәч, кайбер мәсьәләләр ачыклангандыр. Әминәнең моны бик тә сорашасы килә иде. Тик бу аның эш урыны түгел. Үзе дә бирегә интервью алырга килмәгән. Гадәттә сорауларны ул бирә торган иде. Биредә исә аннан рәсми рәвештә беркетмәгә теркәп сорау алалар. Кәйфләрегез ничек дип, аңа бер туган абыйсы кебек якын итеп карады Мансур Хуҗиевич. Ничек йокладыгыз? Әминәнең йөрәге йокысызлыктан сулыгып киткәнен, яшь түгүдән күз төпләре күгәреп, карашының тоныкланып калганын күреп тора билгеле. Әмма сорашуы мәгънәсезлектән дә, үчекләүдән дә түгел, хәлгә кереп, араларны җылытып, күңел бикләрен ачарга омтылудан иде. Әминә күзлеген салып, пыяласын сөрткәләде. Аның хәле ничек? Әле генә белештем, үзгәреш юк диделәр. Состояние стабильно тяжелое. Кичәге кебек үк. Нуриевага хәбәр иттеләр микән? Югарыдагыларга хәлне аңлаттык. Калганы алар кулында. Әйдәгез, без үзебезнең кулдан килгәнне эшлик. Ни килә минем кулдан? Нишли алам? Иң элек минем сорауларга төп төгәл итеп, бер нәрсәне дә яшермичә, ачыктан-ачык җавап бирсәгез иде. Истән караганда вак-төяк булып тоелган әйберләр, вакыйгалар безнең эштә еш кына бик мөһим булып чыга. Әминәнең ияге салынып төште. Ни хакында сөйләргә бу абзыйга? Нәрсәне яшермичә? Ачыктан-ачык диме? Әмир турында иң якын дустына да ахыргача ачылып сөйләгәне юк аның. Сер саклаудан гына түгел, һәммәсен ачып салу мөмкин түгел. Моңа сүзләр җитмәячәк. Тикшерүче аның сулыгып киткән йөзендәге үзгәрешләрне игътибар белән күзәтеп утырды. Аннары тавышын тагы да йомшартып, әйдәгез, иң баштан башлыйк әле диде. Кайчаннан бирле танышсыз? Бу табигый сорау иде. Әминәнең үзенә дә журналист эше буенча еш кына аңарчы күз күрмәгән кешеләр төрле һөнәр ияләре белән әңгәмә кырып утырырга туры килә. Араларны җылытып җибәрү өчен иң яхшысы шул, баштан башлау. Кайда тудың, үстең, атаң, анаң кем? Әти-әнисе турында сүз чыкса, әңгәмәдәшнең чырае шундук яктырып китә билгеле. Яшь вакытлар искә төшсә дә шулай. Яшь чакта егет кызның танышып китү хәлләре кемнең күңелен җылытмас. Ләкин моның җинаятны ачуга ни мөнәсәбәте булсын да, ни ярдәме тисен. Табигый ки, тикшерүче моны төп сүзгә керешкәнче Әминәнең күңелен җибетү, ихтыярын какшату өчен генә сораштырып маташа. Бию кичәсендә егетнең алтын су чәченнән үрләгән ялкынның йөрәкне ничек үткәнен сөйләп утырырсыңмы әллә аңа? Без бер чорда укыдык, диде Әминә, сүзләрне чүбек чәйнәгәндәй әвәләп. Бер группадамыни? Тикшерүченең куе кашлары тырпаеп килгән, күзләре хәйләкәр кысылган. Юри генә сорый. Әмир белән Әминәнең төрле җирдә укып, төрле тулай торакта яшәгәнен беләдер мөгаен. Алай гына түгел. Бу икәүнең язмышы ничек үрелгәне турында да шактый мәгълүмат җыйгандыр. Чын тикшерүче бит ул. Аннары хәзерге вакытта Нуриевның да, Мусинаның да исемнәре күпләргә таныш. Аларның шәхси тормышы белән кызыксыну көчле. Тик моның әлеге фаҗигага ни катышы бар? Уку йортлары төрле иде, әмма факультетлар шул ук. Икебез дә филологлар. Студент елларында яшьләр газеталарына языштык. Эшли башлагач, бер комсомол оешмасында исәптә тордык. КПССка әгъзалыкка да ул шуннан тәкъдим ителде. Бер мәйданда биегәнсез икән, шунда дуслаштыгыздамы? Әминә аның эшен актарырга теләгәндәй өздереп карады. Нинди дуслык турында сорый бу абый? Газета журналларны күзәтеп бармый микәнни? Мусина үзенең мәкалләрендә еш кына депутат Нуриевны тәнкыйтьләп телгә ала ләбаса. Төрле чаклар булды инде, диде Әминә тонык тавыш белән.
Бәхәсләшә дә идегезме? Җыелышта аңа каршы кул күтәреп тавыш та биргәнсездер бәлки? Ник сорап тора инде? Ә кысылган күзләре шундый хәйләкәр, күпне белгәне әллә каян күренеп тора. Минем үз фикерем бар иде. Нинди фикер инде ул? Нуриев Яшьләр газетасының баш редакторы булырга лаек түгел дидегезме? Киресенчә, редактор урынына утыру аңа зур зыян салачак дип санадым. Ничек алай? Урыны бәлки югары саналгандыр да, ә эше башкалар язганны укып, төзәтеп миен чиртә. Кемнәрнедер эшкә ала, кемнәрнедер куып чыгара, хезмәткәрләренә фатир алып бирү, балаларын бакчага урнаштыру артыннан чаба, акча табарга, кәгазь юнәтергә, подписка җыярга. Яшь кешегә шундый эш кирәкме? Чын журналист һәр вакыт халык арасында айкала, үз илен генә түгел, дөньяны гизәргә омтыла. Аннары мин коммунист дип күкрәк кагып масая торган заманалар үтеп бара иде бит инде. Тар идеология кысаларына бикләнү ник кирәк? Журналист киң карашлы булырга тиеш. Анысын да әйттем. Ә үзегезне киң карашлы дип саныйсыз инде? Мин тарих бүлегендә укыдым бит. Кешелекнең борынгыдан хәзергәчә узган юлын күз алдына китерергә тырыштык. Коммунистлар партиясының тарихын ятладык. Ә ул татар теле бүлегендә инде. Анда сәяси белем бирү бик үк җитди куелмады бит. Милләтне, аның киләчәген кайгырту алга сөрелде. Без сәясәт серләренә төшенергә тырышканда, алар Лобачевский китапханәсендә борынгы татар китапларын укып өйрәнеп утырдылар. Каникулларда без билем җәмгыяте әһелләре буларак хезмәт кешеләренә партия сәясәтен аңлатып йөрибез. Алар исә ерак авылларга экспедицияга барып, халык авыз иҗатын җыялар иде. Шуннан сез каршы чыгыш ясагач, Нуриев ни диде инде? Дәшмәде. Башын иеп тик утырды. Аның урынына башкалар сикереп торып миңа каршы төштеләр. Талантлы, уңган, тырыш егет ул, җитәкче булырга лаек диделәр. Дәшмәгән димәк. Дөрес эшләгән. Сез белгәнне ул белми дип уйлаган идегезме әллә? Һәр адымын үлчәп атламаса, Нуриев булыр идемени ул? Ә сез аңа акыл өйрәтергә алынгансыз, яшь башыгыз белән. Явызлык теләгәннән түгелле, күңелемдәгене әйттем. Ул миңа моның өчен үпкә сакламады. Сез сәяси мәсьәләләрдә генә берләшә идегезме? Һич тә аңа шәхсән үчләнгәннән түгел, карашлар туры килмәгән чакларда гына. Һәм көннәрнең берендә сез депутат Нуриев белән карашларыгыз туры килмәү аркасында үзегезгә кул салыр чиккә җиттегезме? Ачыклап әйткәндә, агуланырга. Башка күсәк белән китереп урдылармыни? Әминә имәнеп китте. Каян белгән? Әллә кайчан булган хәлләр бит инде. Кем казып чыгарган? Аның аркасында түгел, бер катышы да юк иде, диде Әминә ачынып. Әйтүләренә караганда, ул сезнең янга тулай-тракка килеп йөргән. Бер заман күренми башлаган. Ә сез сырхаулап киткәнсез. Сез әллә кайчан узган эшләрнең үчен алу нияте белән өченче көн аны мин кыйнап ташлаган дип әйтмәкче әллә? Үлем хәленә җиткереп, ул миңа бирешер идеме? Каршы торырлык хәлдә булмаган шул. Нидер эчергәннәр аңа. Бер төрле психотроп препарат. Нинди препарат? Бәлки үзегез дә беләсездер. Рөхсәт итсәгез, мин китим әле, диде Әминә, авырлык белән урыныннан кузгалып. Аның янына барырга ярыйдыр бит. Кертмиләр ич. Кичә үзегез ишеттегез. Табиблар белән сөйләшермен. Шәфкать туташлары белән. Авыруның хәле кинәт үзгәреп торучан. Берәр нәрсә кирәк булуы ихтимал. Алайда кызганасыз, Анысы аңлашыла. Мин баш табибка үтенеч язам. Сүзегезне аяк астына салып таптамас. Шулай дип, тикшерүче каршындагы каләм савытына сузылды. Бер-берсенә каршы төшкәннәр, дошманнар. Булары бөтен кешегә фаш. Ә бер-берсенең күзләренә карап туя алмыйча, назларыннан иреп ләззәт чиккән чаклары. Алары беркемгә бер кайчан фаш ителмәс. Мәңге сер булып калыр.
Шайырышу, үртәшүләр исә кеше күз алдында иде. Ник кирәк иде Әминәгә һаман аның бәгыренә энә чәнчеп тору. Хәзер исенә төшкәндә үкенеп туймый. Ә үз вакытында оннан уздыру, аның гәрләнгәнен күреп кинәнү бик рәхәт сыман тоела иде. Студент чакта алар икесе дә яшьләр газеталарына языштылар. Лекциялардан соң берсе Кремль үреннән, икенчесе астан, булак буеннан Казансу артына ерактан күренеп тырпаеп торган 13 катлы бетон бинага, газета-журнал редакциялары урнашкан йортка юнәлделәр. Юллары бер ноктада, лифт янында төйнәлә дә 8нче катка күтәрелгәч тагын аерыла. Әминә Комсомолец Татария газетасы редакциясына керә, Әмир Татарстан яшьләренә. Шунлыктан бер үк юлны таптасалар да сирәк очрашалар иде. Соңгы курсны укыганда Әминә газетада эшли үк башлады. Аны вакытлыча корректор итеп алдылар. Редактор Дамир Халиков 40-ка якынлашып килгән абзый гел үсендереп тора иде. Язга таба журналистларның бәйрәме була. Шунда зурлап Әминәгә Комсомол өлкә комитетының мактау кәгазен тапшырдылар. Бүләкләнүчеләр арасында иң яше ул, калганнары өлкәнрәкләр иде. Аларга башка төрле бүләкләр бирелде. Биек трибунага менеп, рухланып чыгыш ясаганда, Әминә карашын залда утырган Әмирдән ала алмады. Хәтер ялтырый иде егетнең күзләре, көнләшү ярылып ята иде аларда. Укуын тәмамлауга Әминәне Совет гаиләсе журналына эшкә алдылар. Әмиргә исә берничә ай булганып йөрергә туры килде. Ниндидер танышлары аша ялга киткән бер хезмәткәр урынына гына кереп утыра алды. Шунда нык тырышлык куеп бирегеп калды ул. Хәер, егет уңган да, үткен дә булып чыкты. Тиз арада өскә үрләде. Бүлек мөдире булды. Аннары озак та үтми газетаның редакторы урынына менеп утырды. Ул чакта мондый җаваплы эшкә коммунистларны гына алалар иде. Әмир исә ни сәбәптәндер студент чагында ук партиягә керергә өлгерми калган икән. Хәзер инде аңа яшь журналистлардан торган оешманың рекомендациясе кирәк булды. Барлык редакцияларда эшләүче яшьләр бер оешмага беркетелгән иде. Нуриевка рекомендация бирү мәсьәләсен шуның җыелышына куеп тикшерделәр. Менә шул җыелышта булган хәлне искә төшерде дә инде милиция тикшерүчесе Вәлитов. Әйе, каршы кул күтәрде Әминә. Хәзер искә төшкәч, үкенеп туймаслык. Ник алай итәргә иде инде? Хәер, уйлый башласаң, үкенечләр аннан башка да җитәрлек. Ул елларны яшьләрнең Идел лагерына киләчәге өметле саналган, инде үзен күрсәткән яшь артистларны, язучыларны, журналистларны, рәссамнарны җыеп семинарлар үткәрәләр иде. Комсомол өлкә комитеты эшли иде моны. Төп максат билгеле инде, киләчәктә милләтнең рухи элитасы булачак кадрларга ленинчыл идеяларны тирәнрәк сеңдерү, аларны коммунистик идеаллар белән урухландыру иде. Бу максаттан лекторларның кайберләрен Мәскәүнең үзеннән үк чакырып китерделәр. Алар исә еш кына провинцияда авыз ачып әйтергә ярамаганны да сөйләп җибәрәләр. Мәскәүдә рух мондагыдан башка. Басымда ул хәтле көчле түгел кебек, анда КГБ бер генә катлы бит. СССРныкы гына. Ә монда Казанныкы да бар. Ләкин сәләтле яшьләрнең күпчелеге сәясәтнең мондый нечкәлекләренә кирип тормый. Лекцияларны күңелсез бер мәҗбүрияткә саный да, бар булган сабырлыгын җыеп, тыңлап утырган булып кылана. Аның урынына кичләрен сахра. Җырчы биючеләр концерт куя, рәссамнар күргәзмә ясый, шагыйрьләр шаян шигырьләр язып, стена газетасы чыгара. Нәкъ менә шул чакларда төрле өлкәдә иҗат итүче сәләтле егетләр, кызлар бер-берләре белән якыннан танышып, дуслашып киттеләр дә. Бер кичне яшьлеккә төренгән, стеналары туташ тәрәзәдән торган ашханәдә Фәрдия белән Әминә янына Әмир килеп утырды. Безнең тарафка да кояш чыгар икән, диде Фәрдия. Шуны белеп килдем дә инде, диде Әмир. Бу өстәлгә мин җитми идем.
Идел аръягына таба байып барган кояшка карап утырган Әминә дәшмәде. Түгәрәк табынның күрке шәрәп, шампанский белән сыйларга теләк бар сезне. Ашхана залының бер кырыенда буфет бар. Анда төрле эчемлекләр сатыла. Яшьләрнең кесәсе сай, ул тирәдә артык күп булганы алмыйлар. Алай да бәгъзеләре әйләнеп килгән. Әмир дә шул тарафка юнәлде. Кояшта янмый торган ак чырайына бик тә мәгънәле кыяфәт чыгарып, яшькелт шешәне өстәл уртасына шакылдатып китереп куйган гына иде, күрше өстәлләрдәге халык кузгалышып, чыгу ягына юнәлде. Бу залда беке шартлатып, хәмер чимереп утырып булмый шул инде. Кеше күп җирдә анысы да әллә ни гаип булмас иде дә бит. Өчәвен генә, бусы инде бузыклык булып күренәчәк иде. Әмир урындыгына урнашып өлгермәде, Әминә аяк өсте торып басты. Ашхананың алгы ягына стенага рәссамнар шаян сүрәтләр элеп куйганнар икән. Рәсемнәр астына шагыйрьләр такмак язган. Китте шау-шу, шаярышу, көлешү. Очраклы рәвештәме, әллә берәр нәрсә сизенепме, Әмир белән Әминәнең портретлары янәшә туры килгән. Егетнең йомры башы кояш кебек нур чәчә. Чәчләре балалар өчен ясалган сүрәтләрдә генә була торганча җирән энәләр булып тырпайган. Уктай кирфекләре Әминәгә төбәлгән. Минем чын Әмир булганны күрәсегез бар әле? Боер дип башыгызны иясегез бар әле дип язганнар ачык авызы турына. Әминә аның каршында нечкә сынлы, озын муенлы үсмер рәвешендә. Кыска киселгән куе кара чәче астыннан күзлек пыялалары белән бырныгына күренеп тора. Кулындагы озын каләме Әмиргә төбәлгән. Чәчем кыска, бырным сизгер, каләмем очлы сөңге. Җайын гына көтеп тора, ләктерергә сине. Рәсем астында дуэль дип язылган иде. Күренеп тора. Бу икәү бәрелешәчәкләр. Берсе һәлак булачак, яки авыр яра алачак. Тән җәрәхәте үк булмаса да, җан җәрәхәте булыр ул. Соңыннан беленде. Сүрәтне шушы рәвешле ясарга телевидениедә эшләүче Нәзир Шәрифҗанов кытырткан. Астындагы сүзләрне дә ул язган икән. Тор әле, Фәрдия, йокы симертеп ятма. Монды иртәдә. Әйлә, һаман шул инде ул, таң ата да кич җитә. Мондые гомердә бер була. Икегез каршы алыгыз әнә таңнар атканны. Парлашып тыңлагыз сандугачлар сайравын. Кичәдә әвәрә килеп беттегез. Үпкәләттек без аны. Ник үпкәләттек соң? Шампанскийын әрәм иттең. Башта эчәбез дип ризалаштың, аннары торып киттең, бөтен кеше алдында. Егетләр аның ишене бик авырга ала, мин беләм. Белгәч ник үзең утырмадың? Миңа дип алган шешә түгел иделә. Зайкымында булсамы, шул марафон чабуы белән үзәккә үтте инде. Ярышлар, күнегүләр, диета, гомер буе газаплар микән? Синең рәхәт, Әмир андыйлар белән интектерә торган түгел. Икегез дә ирекле һөнәрияләре. Тор инде. Галибәне яктырып әкрен генә алтан атанда. Сүз-сүзгә ялганды. Фәрдиянең йокысын таратты, ул кузгалып киенә башлады. Бусаганы атлап чыгуга, алар чыннан да әкияти дөньяга күчкәндәй булдылар. Ябалдашлары белән күк гөмбәзен тотып торырга омтылган төс сынлы наратлар, купшы итәкләрен киң җәеп, көязләнеп утырган чыршылар, яшел толымнары белән ак сыннарын тергән каеннар. Татлы һаваны сулап туймаслык. Кызлар сандугачлар сайрау көенә атлап, наратлар арасындагы бормалы йомшак сукмактан яр буена таба киттеләр. Идел киңлегенә шәфәк нуры алсу ефәген җәйгән. Күз ирешмәс иркенлек күңелләрне ышындыра, талпындыра иде. Бу җәннәттә алар гына түгел икән. Урман юлыннан 3 егет килеп чыкты. Рәссам Рәшид, журналистлар Нәзир белән Әмир иде булар. Әллә инде төн йокламый, талпынып иҗат итү, киләчәктә дан казану турындагы әңгәмә корып утырганнармы? Күр, буларның да йөрәге түзмәгән диде Нәзир. Таң ата, чулпан калка, таң кызларны уята шул ул. Алар шаярышып, тел чарлап, үртәшеп торганда, Идел уртасында моторлы көймә пәйда булды.
Көзгедә ялтырап яткан су өстендәге шәфәк чагылышын урталай ярып, тавышы белән кошлар сайравын күмеп, яр буенда басып торган төркем турына килеп туктады. Өстендә тузгыган кыңгырт чәчле бер егет кенә утыра. «Хәерле иртә барыгызга да», ди. «Хуш килдегез, исәнмесез? Сезнең көймәдә йөзеп буламы?» дип сорады Әминә. «Рәхим итегез». Әминә чак кына чайкалыбрак торган көймә эченә атлады. Койрык ягындагы салкынча эскәмиягә утырды. Аның артыннан Фәрдия кирип алгы эскәмиягә урнашты. Аннары Әмир атларга омтылыш ясаган иде, көймәче егет кинәт кырысланып, капитаннарча катгый тавыш белән: «Перегруз» дип кычкырмасынмы? Бүтән кеше сыймый. Һәм моторның бавын тартып, үкертеп җибәрде. Көймә дирт итеп кузгалды да дәрья киңлегенә ургылды. Әминәнең күп карапларда, көймәләрдә йөзгәне булды. Әмма мондый талпынуны, ышынуны кичергәне юк иде шикелле. Моңа табигатьнең гүзәллегеннән бигрәк яр буенда аптырап калган берәүнең мөлдерәгән карашын тыю сәбәпче иде билгеле. Ул җырлап җибәрде. Идел бит ул, тирән бит ул, идел бит ул, киң бит ул. Фәрдия аңа кушылды. «Кызлар, филармониyaдан мәлләсез? Каян белдегез? Бигрәк моңлы тавышыгыз». Егет Хәйдәр исемле. Суда коткаручы булып эшли. Төнге сменасын тәмамлап кайтып килү икән. Шактый озак хозурланып баргач, ул көймәсен ярга барды. Йөришен әкренәйтеп, тар, бормалы ярларына камыш, таллар үскән йырганакларга кирип китте. Андый күренешләрне телевизордан киносәяхәтләр клубы дигән тапшыруларда гына күрсәтәләр. Бакча эчләрендә агач өйләр, өй тирәләрендә гөлләр, үрмәле гөлләр ышыгында зур агач өстәлләр, эскәмияләр. Дуслар, туганнар бергә җыелып, мул табын янында кәеф сафа кырып утыру өчен һәммәсе эшләнгән. Зур начальниклар менә шушында ял итә, диде Хәйдәр, көймәсен әкрен генә шудырып барганда. Әминәнең күңелен исә Әмирне әвәрә итү турындагы уй кытыклады. «Калдыңмы нәүмиз булып яр буенда? Киттеме мин сахра чигәргә? Шул кирәк сиңа. Күрербез хәзер чырайыңның ни төсле икәнен». Тик нинди иде егетнең йөзе? Ачулымы, рәнҗүлеме? Анысын белеп булмый. Көймәнең ярга якынайганын күрүгә, борылып наратлар арасына кирип күздән югалды ул. Яр эргәсендә берәү генә басып калды. Ул да булса телевидение редакторы Нәзир Шәрифҗанов. Авызында сигарет, аяк очында төпчекләр. «Кыланмышларыгыз кырга сыймый», диде ул, сигаретын тирән итеп суырып. «Кеше утка басамында». «Кем утка баса, кая?» «Без инде бу тагаракка утырып, сезне эзләргә китмәкче идек. Ишкәк тапмадык», дип, читтәрәк аунап яткан такта көймәгә ишарәләде ул. «Кайсыгызның танышы инде ул көймәче?» «Әле таныштык». «Тәмам башсыз икәнсез. Күз күрмәгән кеше белән шулай улагалармыни? Бер хәлгә юлыксагыз, кем җавап бирер?» Шул ук көнне Әмирнең бәгыренә басарга тагын бер җай чыкты әле. Мәҗбүри уку сәгатьләреннән соң, кояш баю ягына авышкач, яшьләр су кыйнырга киттеләр. Кайчан ничек өйрәнеп җиткәндер, кечкенә елга буенда үскән Әминә яхшы йөзә. Дулкын кузгалмаса, судан сәгатьләр буе чыкмый тора ала. Чөнки чалкан ятып, хәрәкәтсез ял итә белә. Өстәвенә аягына ласты дип аталган йөзгечләр дә киеп куйса, берәүне дә уздырмый. Йөзгечләре җиңел пластиктан, бала чаганыкы гына, әмма шундый уңайлы. Менә ул аларны киеп куйды да, кымлык янында шаулашкан егет кызларны калдырып, елга эченә кирип китте. Ярдан шактый ераклашкан иде. Артыннан кемнеңдер җан фәрман кылачын киң сала-сала куып килгәнен күреп алды. Таныш кешегә охшамаган кебек. Башка басып, суга чумдырып шаярмакчы мәллә. Әминә йөзүгә оста, әмма чумуга килгәндә күзлеге кымачаулый. Борнына су кергәнне дә яратмый. Ул йөзгечләрен су астында бар көченә җилпеп, дуга ясап, теге явызны әйләнеп үтәргә тырышты. Ул әйләнеш юлдан бара, теге турыдан бәрә. Алай да куып җитә алмады. Ара ерагая башлагач, судан башын сузып кычкырды. «Девушка,
У вас какой разряд? Ул бишара бу кызны йөзү ярышларында катнашучы спортчы дип белгән. Аның белән узышкан икән. Әминә йөзгечләрен су өстенә калкытып җилпегәч кенә хәлне аңлады. Ухылдап куйды да эчкәрегә таба йөзеп китте. Бу узышны арырактан Әмир күреп алган. Тик сирен аңлап җиткермәгән булса кирәк. Ярга якынлашканда ул Әминәгә каршы килә иде. Әйдә кире киттек диде ул. Әйдә. Әминә кире борылды. Бер-ике кулач салуга егетнең башына яңа уй килде. Әйдә теге өянкегә кадәр дип, яр читендә шактый еракта бер ялгызы тырпайып утырган өянкегә ишарәләде. Мин каршы түгел. Киттеләр булар йөзеп. Әминә егетне шактый артта калдырып алга китә дә, чалкан ятып хәрәкәтсез кала. Тәнәфес. Егет дулкын уйнатып, башын бер батырып, бер чак кына калкытып йөзүендә. Узасы, кызны әллә кайда артта калдырасы килә. Әмма ул тигезләндем дигәндә генә Әминә кире күкрәгенә ята да, кабаланмый, суны шыпылдатмый гына балыктай йылдам шуышып алга китә. Аннары янә кулларын ике якка җәеп, йөзен кояшка куя. Тәнәфес. Егет исә һаман давыл уйнатуында. Кызарынган, бүртенгән тәненнән пар бөркелә шикелле. Ах, Идел, Идел, ник син алгысынган күңелле кыз алдында назлы кочагыңны киң җәйдең? Ник ашкынып, талпынып йөзәргә ирек бирдең? Ник горур егетне җиңеп, аннан көләргә мөмкинлек тудырдың? Суда йөзү болын буйлап чабу түгел, шактый озак дәвам итте бу. Ниһаять, менә өянке янәшәдә. Әминә ярга якынайып су төбенә басты да, йөзгечләрен салып, канат итеп баш очында җилпеде. Ха-ха-ха. Аның көлгән тавышы кичке аулак сөзәк яр буенда еракларга яңгырады. Бу нәмәрсә шулай тиз йөздерәме соң? Әдәм баласының йөрәгенә яра салу өчен кралның бер кечкенәсе дә җитә кайчакларда. Идел киңлеген, сөзәк яр буен иңләп, тантана белән шаярту катыш көлү авазы шактый чыңлап торды. Бу чая кызның горур егеттән шулай көлүе иде. Әмма бер чиге булырга тиеш иде моның. Гел-гел үртәп үчекләп торуга кайсы егет түзеп торсын? Ниһаять, үзенең өстенлеген расларга тиеш иде ул. Һәм Әмир моны бөтенләй башка килмәс рәвештә эшләде. Кызны үз мәйданына тартып алып керде дә, үз көенә биетте. Казаннан килгән пассажир Мусина. Сезне Белешмәләр бюросы янында көтәләр. Халык кайнап торган Внуково аэропортында кат-кат яңгырады бу йыглан. Пассажир Мусина, сезне көтәләр. Мусина? Нинди Мусина? Кемне шушылай меңләгән халыкка ишеттереп эзлиләр? Әминәне биредә каршы алырга җыенган кеше юк. Казан самолеты белән тагын бер Мусина килеп төште микәнни? Ләкин алайда ашыгыр җир юк. Чыгар юлны бераз гына урауыч итеп, Белешмәләр тәрәзәсенә күз салып китәргә була. Нинди Мусина икән ул тагын? Ләкин анда Әмир басып тора түгелме? Ул 3 сәгать элек кенә Казан аэропортында очрашканнар иде алар. Көн эссе, халык җиңелдән киенгән. Иратның күпчелегендә кыска җиңле футболка, Әмир исә күксел костюмнан, кулында кара күн дипломат. Исәнләштеләр. Хәл-әхвәл белешеп алдылар. Икесе дә Мәскәүгә баралар. Тик Әмир 2 сәгатькә алданрак 12дә ача икән. Ник миңа шалтыратмадың? Билетны үзем белән бер рейска алып биргән булыр идем, диде ул. Әмир Республика газетасының баш редакторы. Андый урында эшләүчеләргә командировканы партия өлкә комитеты оештыра. Билетларны ул алып бирә. Ашыгыр җирем юк, диде Әминә. Барып кунам да, иртәгә-иртән журналистлар союзына барам. Анда ни имеш? Иҗат йортына юлламаны үзләренә килеп алырга куштылар. Иртәгә сәгать 4-тә Мәскәүдән Кырымга очачакмын. Алаймыни? Куанычлы юлга чыккансың икән. Кызганыч, ул самолетта да бергә оча алмыйбыз дип, гадәттәгечә уң бит өчен чыкрайтып, шаян елмайды Әмир. Ә мин ифрат җитди эш белән йөрим. Шулай дип, серле кыяфәткә кереп, дипломатын сыйпады аннары. Әйе шул,
эшем җитте икән дигән иде. Нишләп тора ул монда? Ни көтә? Әллә соң игъланны ул бирдергәнме? Әнә күреп тә алды. Әнә каршыга килә. Ничә мең кеше айкала икән биредә. Киңлеге дә, биеклеге дә күз ирешмәслек бинада. Шулар арасында Әминәдәй бәхетле тагын кем бар иде микән? Тирә-юньдәге һәммә нәрсә, бина да, кешеләр дә кечерәйде, вакланды, исерткеч томан белән капланды. Күз алдында борынгы Рим чорында бронзадан кыйылып, алтынга манылган Геркулес кыяфәтендәге егет кенә торып калды. Әмма бөтенләй үк шишелү килешми. Күңелдә айкалганнарның һәммәсен чыгарып түгүдән тыелырга кирәк иде. Әминә үзен кулга алырга тырышты. Бөтен Рәсәй халкына яңгыратып эзләмәсәң, Казанда чакта үземә генә әйтеп булмадымы ни диде. Хуш киләсез, туташ баш калага. Бир сумкаңны. Киттек әйдә. Халык агымына ияреп, метрога төштеләр. Миңа Измайлова станциясына барырга кирәк диде Әминә. Аннан автобус белән Балашихага. Кемең баранда? Танышлар. Әйдә әле син минем белән. Кая? Баргач күрерсең. Бир сумкаңны. Метродан чыгып, бераз баргач, бик тә чиста, иркен, халык аз йөри торган урамда ачык сыргылт төстәге мәһабәт бина каршында туктап калдылар. Аның биек, саллы ишеге кырыендагы алтактага алтын хәрефләр белән Советлар Союзы Коммунистлар партиясының үзәк комитеты дип язылган иде. Партияның Татарстан өлкә комитеты бинасы да Казанның иң затлы мәйданында, әллә каян күренеп тора. Аның тирәсендә дә эленке салын кыйрып булмый. Үзеңне ниндидер куәт каршына килеп баскандай хис итәсең. Әмма барыбер дә ул бина җанга ятышлырак икән. Биредә исә хакимиятның биеклеге чагыштыргысыз ныграк сизелә. Мәскәүгә һич тә хас булмаганча, үтеп-сүтеп йөрүче сирәк. Пыяладай шыма асфальт юлдан кәттә машиналар гына тизлек белән вошт итеп үтеп китә. Кемнәргә генә ачыла икән бу алып батыр өчен ясалгандай ишек. Әмма Әмирнең кулы килеште. Ул җиңел ачылды. Эссе урамнан килеп кергәч, эчтә салкынча, каяндыр биектән, театрларда гына була торган бәллүр люстралардан сибелгән яктылык саран булып тоелды. Каршыдан югары катка бик киң мәрмәр баскыч менеп китә иде. Ишек төбендәге өстәл янында утырган төз милиционер аларны күргәч тураеп басты. Исәнмесез? Тыңлыйм сезне. Әмир уң кулындагы сумканы идәнгә куеп, портфелен ачты. Аннан ниндидер кәгазь алып аңа сузды. Милиционер янындагы тумбочкадан телефон трубкасын алып шалтыратты. Минутта үтмәгәндер, баскычның югары мәйданында пөхтә сыргылт костюм кигән чибәр, ыспай егет күренде. Һәм кадерле кунакларын каршы алгандай, бөтен йөзе белән елмаеп, аска таба атлады. Исәнмесез? Сезне генә көтә идем. Ничек килеп җиттегез? Без сезне иртәрәк килерсез дип уйлаган идек. Нишләп җәмәгатегез белән киләсегезне әйтмәдегез? Гостиницага пропускына аңа да әзерләп куйган булыр идек. Безнең танылган журналистыбыз бу, диде Әмир, Яшьләр газетасыннан. Бер генә минут көтегез, зинһар, мин хәзер. Шулай дип ул кире менеп китте. Әминә хайран-вайран иде. Һәр кемгә мәгълүм, биредә җир шарының 6дан 1 өлеше җәелгән ил белән идарә итүчеләр утыра. Шунда сине көтеп торсыннар әле. Дөрес, егетнең чын күңелдән түгел, ясалма елмайганы үзеннән үзе аңлашыла. Җитәкче урыннарга куярлык кешеләрне партия күпләр арасыннан сайлап ала, өйрәтә билгеле. Ә шулай да мондый мөгамәлә ихтыярсыздан йөрәккә сары май булып ята шул инде. Менә ул янә күренде. Шулай ук якты елмаеп аска таба атлады. Рәхим итегез, диде. Россия гостиницасына. Берәр төрле ярдәм кирәксә, шалтыратыгыз. Менә минем телефон, дип, катыргы кисәге сузды. Ишектән кергән һәр кемне шушылай каршы алалар микән дип сорады Әминә, кире урамга чыккач. Мин һәр кем түгел, Татарстан Республикасыннан килгән үз кеше. Беренче секретарның вәкаләтле вәкиле. Менә монда, дип, кара дипломатын күтәреп күрсәтте Әмир. Аның Новый мир журналына язылган мәкаләсе. Мин шуны китерергә килдем. Мәкаләсен син язгансыңдыр инде. Әллә үзе кәгазь тырнап утырсынмы?
Я машинка шокылдатсынмы? Иң зур җитәкче авызыннан үз сүзеңне сөйләтәсең. Димәк, мин ул әйтергә тиешлене язам. Кунакханәдә Әмирне бер кешелек бүлмәгә, Әминәне 2 кешелеккә урнаштырдылар. Ул юынып, шул ук катының коридорындагы буфетта чәй эчеп алды. Аннары кире бүлмәсенә керүгә телефон шалтырады. Син кайда йөрисең? Ник трубканы алмыйсың? Буфетка чыккан идем. Нинди айрым хуҗалык син, Бергә килгән икән, бер-береңне барлабрак йөрергә кирәк. Бер-беребезгә көтүче түгеллә. Менә мин көтәм. Нәрсә көтәсең? Буфет чәен җенем сими. Чәй пешереп бирмәссең микән дип көтеп утырам. Аның бу чакыруын шомагына кире кагып, шаяртып җавап бирергә кирәк булгандыр. Әминә сүз эзләп кесәгә керә торганнардан түгел. Тик нишләптер кирәклесе табылмады. Мондый очракта ничек киреләнәсең? Кермим дип карышсаң, аның хакында бик начар уйлыйсың дигән кебек аңлашыла түгелме? Алай гына түгел. Үз-үзеңә дә ышанмыйсың дигән фикер туа. Аннары кереп күреп чыгуның ни гаебе бар? Журналистка кемнәр белән генә ялгыз калып сөйләшеп, серләшеп утырырга туры килми. Күп очракта шунсыз рәтле мәкалә дә яза алмыйсың. Баскычтан өске катка күтәрелгәндә, Әминә үзен шушылай юатты. Йөрәк тигезсез тибә, тез буыннары йомшаган иде. Әмирнең бүлмәсе 6нчы катта. Гостиницаның почмагына туры килә ул. Бер як стенасы тоташ тәрәзә булып, ул Кызыл мәйданга караган. Күз алдында Кремль, Василий Блаженный соборы. Дөньяда иң гүзәл шәһәр манзараларының берсе. Атаклы рәссамнарның картиналарында тасвирланган күренеш. Ишекне атлап керүгә, карашны шул җәлеп итте. Кызыл мәйданда, урамнарда бихисап лампалар кабынган. Кремль манарасын, чиркәүнең алтын гөмбәзләрен прожекторлар нурга күмгән. Әкияти дөнья. Люкс номер иде бу. Зур кунакларны, дәрәҗәле шәхесләрне урнаштыра торган. Бүлмә тышта балкыган утларның яктысы белән генә яктыртыла. Шунлыктан бик серле иде. Йокы бүлмәсе эчке якта икән. Ачык ишектән алсу атлас япма белән капланган киң карават күренә. Бирге якта кием шкафы. Стена буенда затлы савыт саба тезелгән шкаф, суыткыч. Тәрәзә каршында яшел торшер, кара күн белән тушланган иркен йомшак кәнәфиләр, тәбәнәк быяла өстәл. Аның өстендә озын аяклы бәллүр вазада алма, әфлисун, кара йөзем тәлгәше, 2 тәлинкәдә буфеттагы иң кыйммәтле тәм-том. Балык уылдыгының кызылы, карасы, ысланган колбаса телемнәре, шоколад шакмаклары. Әмир суыткычтан муйнына ука уралган яшькелт шешә чыгарды. Теге чакта калган шампанский бар бит әле безнең. Хәтерлисеңме? Иделдә алган идек. Сыйла дидең, өлгермәдем, ашыктың. Бергә сыйланырга дигәнне үзем генә ачмадым, сакладым. Бүген ашыгыр җирең юктыр бит. Шешә муйнының укасын кайрып, бөкесен ачкач, күбекләнеп торган шәрәпне бокалларга салды да, кәнәфигә утырып, тышкы якка карады ул. Син беләсеңме? Бу мәйдан патша сараеннан күренми. Чөнки аннан Кремль стеналары каплый. Без патшалардан бәхетлерәк. Аларның өстәленә куела торган шәрәп, нигъмәтләр табыныбызда. Алар күрә алмый торган манзара күз алдыбызда. Дөньяның төрле кыйтгаларыннан нинди генә ханнар, императорлар хыялланмаган, бирегә килеп, шушы ноктага басып, шушы манзарага карап ләззәтләнү турында. Хыялларына ирешү өчен күпме җаннарны кыйнаган, күпме кан кыйганнар. Әмма моратларына ирешә алмаганнар. Хәтта Наполеон өчен дә мәйдан булай бизәлмәгән. Тетен, сөрем, кырым ашагына күрә алган ул буларны. Янгын телләре ашагына. Без Наполеоннан бәхетлерәк. Әйдәле, иң беренче итеп шушы бәхетле кичебез өчен күтәрик. Чыннан да дөрес бит. Император Наполеон Мәскәүне 100 меңнәрчә корбан биреп яулап алган. Әмма биредә мондый бәхетле кич үткәрү насыйп булмаган аңа. Шәһәргә ут төрткәннәр. Бөек яулап алучы янгын эчендә калган. Чагыштырып карасаң,
Әмир оннан күпкәрәк ирешкән түгелме? Дөньяны шаккаттырып, зур сугышлар ачмаган, берәүнең дә җанын кыйнамаган, хәтта һич кемнең юлына аркылы басмаган. Әмма Мәскәүне яулап алган. Әйе шулай. Биргә килеп, югары күтәрелгән шәхесләр турында нәкъ менә шулай Мәскәүне яулап алган дип сөйлиләр бит. Әллә аның хыялга бирелеп сөйләгәннәре, әллә шәраб күбеге башны бутады. Әминәгә көлке дә, кызык да, рәхәт тә булып китте. Әмир бушаган бокалларны тутырды да, өстенә шоколад ваклап салды. Валчыклар бокалда күбеккә төренеп биештеләр. Бу үзенчә бер мәзәк тоелды. Икенчесен синең өчен күтәрәбез, диде Әмир. Башта синең өчен тиеш. Монда син беренче. Тост әйтәсеңме соң? Синең Мәскәүне яулап алганың өчен. Әмир бокалын сузып, алгарак авышты. Күзләрендә хәтәр очкыннар кабынды. Йөзе җитдиләнде. Син шулай дип уйлыйсыңмы? Минем хакта Мәскәүне алган дип? Күз алдыңда ләбаса. Бит син каршы идең. Хәтерлисеңме теге җыелышны? Әминәнең өчен ялкын теле ялап алгандай булды. Ул бит бөтенләй башка. Минем сине зур исем казанган каләм иясе, халыкның сөеклесе итеп күрәсем килә. Үзең дә аңларга тиеш. Безнең башка да чүбек тутырмаганнар ансы, дип каты гына төрттүреп куйды Әмир. Кеше акылы белән генә йөрмибез, төрле ягын уйлыйбыз. Син белгән атаклы журналистларның кайсын биредә зурлап кабул итәләр икән. Андыйны ишеткәнең бармы? Әминәнең башында давыл купкандай, дулкын артыннан дулкын бәрә иде. Мәскәүне яулап алганың өчен дип тост тәкъдим иттем бит инде. Шулай дип бокалыннан бер-ике йотып куйды ул. Мәскәүне генә микән, диде Әмир, аңа таба авышып. Бәлки, башка җиңүләргә дә ирешергә телимдер мин. Наполеонга да, Чыңгыз ханга да тәтемәгәнгә. Әминә башын иеп, йөзем үзеп капты. Кинаяны аңламамышка салышып, шаяру җиле белән очыртып җибәрергә тырышты. Яулап алганыңны нык тот, кулыңнан ычкындырма, диде. Наполеон кебек хурлыклы рәвештә чигенергә язмасын. Тост шәп әйтелде. Бокалны яна төбенә кадәр бушатырга туры килде. Шәраб затлы, ризык тәмле, сүзләр әшкелтем татлы иде. Әгәр берәрсе бүген иртән миңа кичен син шундый җирдә сыйланып утырачаксың дисә, саташкан дип уйлар идем. Әдәм ышанырлык түгел, диде Әминә. Чыннан да, моннан караганда бик ерак тыелган, кара дип саналган татар авылында үскән балалар бит алар. Яшьтәш якташларының күпмесе генә югары уку йортларына кермәгән. Кемнәр генә Казанда яхшы эшкә урнашып, үзен таныткан. Күпме аралашабыз, менә кара каршы утырып, ачылып сөйләшергә җай чыкканы юк, диде Әмир. Шуны сорамакчы идем. Студент чакта син безнең әдәби түгәрәкләрдә күренми идең. Кайчан яза башладың? Мин тарих бүлегендә укыдым бит. Читтәрәк йөрдем. Нишләп татар бүлегендә түгел? Татар мәктәпләре бетеп бара иде бит. Эш булмас дип курыктым. Аннары көннең көнендә бер кычак дәфтәр тикшерү, күзләрне сакларга кирәк булыр дип та уйладым. Тарих укытучысы класска керә дә сүзен сөйләп чыгып китә. Җиңел юл эзләгәнсең икән. Авырны кем эзли инде? Хәреф тануга яза башлаган идем үзе. Мәктәптә шигырьләрем белән калын дәфтәр тулган иде. Стена газетасын гел мин чыгара идем. Аннары педагогия училищесына кердем. Анда шигырь чыгаручылар күп иде. Үсмер чакта күпләр шуның белән мавыга бит. Мин инде ул мавыгуым мәктәп елларында калды дип уйлаган идем. Күбрәк сәхнә тирәсендә чуалдым. Кичәләрне алып барам, пьесалар куябыз. Мирхәйдәр Фәйзинең асыл ярында ләлә булып уйнагач бөтенесе мактаган иде. Берничә авылга барып куйдык. Нәрсәсе гаҗәп, дип көлеп куйды ул, егетнең йөзе үзгәргәнен күреп. Сәхнәгә чыкканда күзлегемне сала идем. Жәл, мин ул спектакльләрне күрми калганмын. Әминә аның тавышында чагылган кинаяны аңламамышка салышып, сүзен дәвам итәргә ашыкты. Стипендия акчасын үзең беләсең. Мин әле тегү фабрикасына барып,
Түнгі сменаға ішке алмассыз микән дип тә сорашып йөрдем. Сезгә яраклы эш юк бездә диделәр. Аннары институтның комсомол комитетына бардым. Илдус Кадырович Хайруллинга. Ул әйтте, бер атнадан кил диде. 3 көннән комсомол җыелышы булды да, аны секретарьлыктан төшереп, башканы сайладылар. Бер көнне коридорда очраштык. Син нишләп миңа килмәдең ди. Сезне эштән алдылар бит инде дим. Эштән алдылар, әйткән сүзем урынында калды ди бу миңа. Бар әле син редакциягә, комсомолец Татарийга, Юлия Колчановага әйтерсең, мин җибәрде дип. Менә бит, егет кеше әйткән сүзен онытмый. Әйдә без аның хөрмәтенә бер бокал күтәреп куйыйк әле. Ул моңа лаек, шулай бит. Шуннан да Илдус Кадырович 1000 рәхмәтләр укып, кат-кат искә алуга лаек кеше бит. Ул очрамаса, яисә әйткән сүзен онытса, Әминәнең язмышы нинди булыр иде икән? Тагын шәрәп йотарга туры килде. Тарих бүлегендә укулар урыс телендә бара бит. Миңа ул газетага язу авыр түгел иде. Гонорар ала башлагач, яшәү бөтенләй икенчеләнде. Тамак туя башлады. Авылдан ярдәм килмәйдемени? Онда үзләренең хәл бит. Әткәй трактор тегермәче басып, 2 аягында имгәтте. Без 5 бала, әнкәй колхозчы. Барыбызның да хәл шундыйрак иде инде дип күрсенеп куйды Әмир. Бездә 4 бала, әткәй, әнкәй колхозда. Училищега керүем дә җитмәүчелек аркасында булды. Стипендиягә ымсындым. Аны тәмамлагач, институтка юллама бирделәр. Кызыл диплом иде миндә. Имтихансыз кирип була иде. Казанга киткәндә, әткәйгә ярдәм сорамам дип сүз бирдем. Эшәр көн аштырган чакларым булды. Үткәннәр искә төшкәч, Әминә үз-үзен кызгана башлады. Беркем белми, тиресе калын булып күренгән бу кыз баланың үзәгендә кыш баласыдай көчсез җан яшеренгән иде. Үсмер чакта ук ата-ана куйныннан чыгып китеп, ташлы, сикәлтәле юлларда айкалып, бир шәйгәнгә күрә генә чыныккан, чыдан булып күренә иде ул. Аның бу кабыктан кутыласы, җанын ачасы, кемгәдер салынасы, сыланасы, үзен иркә бала итеп хис итәсе килә иде. Әнисенең куен җылысы күңленең иң нечкә җирендә саклана. Һәм җан шундый җылыны, якынлыкны эзли иде. Сүзгә сүз ялганды, башка томан сарылды, күңел нечкәрде. Истәүнә биредә ул соңгы елларда күнеккән мөхитеннән аерылган иде. Идел киңлеге түгел бу. Аягында йөзгечләр дә юк. Әмир тамыр җыя башлаган җирлек иде монда. Мәйданны ул тота иде. Шампанский күңелне дә, тәнне дә әкренләп йомшартты. Вакытның агышы сизелмәде. Әллә ни булды Әминәгә. Таякка таянып, авырлык белән отлаган әтисен, эштән бушамаган әнисен, аркасына 5 асып авылдан җәяү чыгып киткән 15 дә тулмаган кыз баланы үзен күз алдына китерде. Нәрсә иде аның биштәрендә? Бераз сухари, иске йокка тутырылган борчак, бодай, бер бәләкәй банка кайнатма, карлыган кагы. Күзгә яшь тыгылды. Аның беркемгә дә булай зарланып утырганы юк иде әле. Менә бер мизгелдә Әмир алга ауыша төшеп, аңа төбәлде. Күзләрендәге чаткылар гадәттәгедән яктырак җимелдәде. Яле, сал күзлегеңне, ләлә чагыңны күрәсем килә. Ул кушканны үтәргә кирәк булмагандырла. Күзлеген салгач, Әминә үзен кичрәеп калгандай хис итә. Гүяки тимер кыса белән 2 пыяла кисәгә аның чаялыгын, кыюлыгын үзләре белән бергә алып китә иде. Әрәм булып йөрисең икән. Булай син бөтенләй башка. Әмирнең кайнар сулышы битне үтте. Кил монда. Сүзләр беләнме, әллә утлы күзләренең карашы белән генәме боерды ул шулай. Ничек кенә булмасын, каршы туру мөмкин түгел иде. Әминә гипнозлангандай берни уйламый, аңламый, әкрен генә урыныннан күтәрелде дә аңа таба атлады. Теге чакта бию залында да күз карашы белән үз янына килергә буйырганлыгына шик юк иде. Хәзер исә ул үзенең затлы сараенда
тәхеттә кебек утыра иде. Шундый көчле, кодрәтле, аңа буйсынмаслык зат бар иде микән бу минутта? Я Раббым, куллары нинди назлы, күкрәге нинди киң, иреннәре нинди кайнар икән. Үзе килеп керде Әминә бу татлы тызыкка. Егетнең ничек аны күтәреп алып, күрше бүлмәдәге ятакка кертеп салганын аңышмый калды. Үзенә үзе дә икрар итәргә базмаган гына. Күптәннән, беренче күргәннән бирле көткән икән ул аңа кайнарланып бирегүне. Аның һәр халәтенә, һәр ымына буйсынудан да татлы нинди ләззәт бар икән бу җиһанда. Юк иде биредә бер нинди киртәләр, гаип кыйыклар, иделләр, калалар, мәйданнар, патшалар лаек манзаралар күз күременнән читкә чигенгән иде. Бер булып үрелгән тән, бергә кушылган татлы кайнар сулыш, сызлану аша күкләргә ирешерлек тоелган ләззәт кенә калды. Яшы 23-кә җитеп, ир назы күрмәгән кызның тәне күптән сусаган иде шул инде. Күпмедер минутлар үтеп, сулышы тигезләнә төшкәч, Әмир башын калкытып, бу юлы бик сак, бик йомшак итеп, аның иреннәреннән үпте. Әйтсәләр, ышанмас идем диде. Нәрсәгә? Синең моңарчы үзеңне шушылай саф саклаганыңа, төрле халык арасында шул хәтле айкалып. Айкалганда сакланмасаң, сәламәң калмас ди минем дустым Фәрдия. Мин үземә күңелем белән гыйффәт путасы кигән кебек тоя идем. Нәрсә? Урысчасы пояс верности. Хәзергечәгә яраштырып әйткәндә, сафлык я тугрылык билбавы буладыр инде. Мин аны үзем күңелемнән киеп куйган идем. Кирләнеп йөрсәм, ни йөзем белән башкаларны сафлыкка, чисталыкка өндәрмен. Әхлак кагыйдәләре кушканча яшисем килгән иде. Башта мәхәббәт, аннары туй, аннан соң гына зөфәф киче. Халык безнең кебек күз алдындагы шәхесләрнең, каләм ияләренең өлге булуын тели. Менә хәзер һәммәсе нәкъ син уйлаганча булыр. Язылышырбыз, никахланышырбыз, туй ясарбыз. Минем каршымда синең намусың кершәннән ак. Бүтән берәүнең дә сүз әйтергә хакы юк. Ник болай сыңарып килдең син? Мин көттем. Үзең киреләндең, бәгыргә энә кадап тәм таптың. Моннан арала итмәссең бит. Гороскоп буенча кем әле син? Туган көнең кайчан? 11 август. Арыслан мин. Мин дә Арыслан. 17 августта туганмын. Ике йырткыч бер ояга ничек сыярбыз икән? Сине буйсындырырга туры киләчәк бит. Минем өчен бәхетнең иң зурысы шул булачак. Мин синнән теге нинди билбау дидең әле? Сафлык путасы. Анысын салдырдым. Тик син кытылдым дип уйлама. Әмир аны янә кочаклап, иреннәренә биректе. Мин сиңа яңасын кидерәм. Тугрылык путасын кигезеп куям. Әйтүен әйтәсең, күзең белән күргәнең бармы андыйны? Чехословакиягә турист булып баргач, бер музейда күрсәткәннәр иде. Ә мин Венециядә күрдем. Дошлар сарайында. Анда урамнар су бит инде, канал. Бер ярда дошлар, ягъни патшалар сарае, каршы якта зиндан. Анда хәзер музей. Дошлар яуга киткәндә, хатыннарының биленә бер чатын ике аягы арасыннан үткәреп, тимер кыршау кигезә торган булганнар. Аны йозак белән бикләп, ачкычын үзләре белән алып киткәннәр. Ни генә уйлап чыгармаган бу адәм баласы. Төрмәсе дә коточкыч. Ул син әйткән тимер кыршавы да. Яратуың чын булса, кыршауына гына түзәрсең. Син кидергәне минем өчен бизәк булыр, алтыным. Нурлы ярым бит син минем. Бер күрүдә күзләрем чагылды. Беләсеңме, кемгә охшаттым мин сине? Вак-төяккә түгелдер шәт. Геркулеска. Аның үгез форумыннан дип ясалган сынына. Борынгы Рим турындагы китапларда сүрәте бар. Ничектер күзгә чалынган иде кебек. Ниткән үгез форум әле ул? Римның иң зур базарын шулай дип атаганнар. Иң шәп үгезләрне дә шунда китерә торган булганнардыр, күрәсең. Ил язмышын хәл кыла торган карарларны кабул итү өчен халыкны да шунда җыя торган булганнар. Иң гаяр егетләр шунда үзен күрсәткән, шунда танылган. Рәхмәт инде мине шулай зурлаганың өчен.
ул Геркулес үгіз кыяфәтендә түгел бугай үзе. Әллә үгіз тиресенә уранганмы? Бернигә дә уранмаган. Бронзадан кыйылып, алтынга гына манылган. Кеше тәненең гүзәллегенә мисал. Уң кулында сугыш чукмары, сулында эш алма. Алмалары вак икән, бер учка ишәү сыйган. Алтын бит алар. Патшаның әмере буенча Геркулес җир читенә барып, анда Гесперида исемле кызларының бакчасыннан алтын алмалар алып кайтырга тиеш була. Ул барып җиткәндә, илбасарлар килеп кызларны урлыйлар. Геркулес яузларны җиңә, кызларны коткара. Моның өчен аларның әтисе Гаспер аңа 3 алтын алма бирә. Мин сине шул Геркулеска охшаттым. Борынгы сынчы каршында элге булып, нәкъ синең төсле егет басып торгандыр мөгаен. Ә синең кебек кыз үзенең бакчасында алтын алмалар үстергәндер дип, күкрәгенә кысты аны әмир. Тик ник алма берәү генә дә, икәү генә дә түгел, 3. Бу сорау күңелне кытыклады, әмма әйтелмәде. Бер исем телгә алынмады. Ул да булса Луиза. Кара чәчле, төс сынлы ул кыз бу дөньядагы барча җисемнәр кебек бик еракка, күз күреме җитмәс, уйлар барып ирешмәс офыклар артына чигенеп, һәм шуннан кире кайтмаячак кебек иде. Бер-берсе өчен яратылган пар кавышкач, арада өченчегә урын каламы? Иртән Әминәгә ванна бүлмәсендә озаграк юынырга туры килде. Җәймәдәге топларны юарга кирәк булды. Кайсыдыр заманнарда, кайсыдыр халыкларда зөфәф киченнән соң шушы рәвешле топланган җәймәләрне туйга килгән бөтен кунакларга чыгарып күрсәткәннәр. Җилпеп-җилпеп мактанганнар, кызыбыз гыйффәтле килеш кияүгә чыкты. Улыбыз чиста, намуслы кызга әйләнде. Бөтен нәсел руның йөз аклыгын саклый, абруен күрсәтә торган дәлил алар зөфәф кичендә топланган ак җәймәләр. Әминә Совет гаиләсе журналына профессор Ильясовадан мәкалә яздырган иде. Өлкән яшьтәге тәҗрибәле табибә анда кыз баланың сафлыгын саклау сәламәтлек өчендә, яңа кырылган гаиләнең ныклыгы өчендә ифрат мөһим дип мисаллар китереп аңлата. Әминә үз мәкаләләрендә дә җае туры килгән сайын бу хакта әйтеп китә. Ә үзе хәзерге минутта нишли? Горурланып халыкка күрсәтерлек җәймәне, сафлыгының дәлилен юкка чыгарга тырыша. Чөнки алар киткәннән соң шушы бүлмәгә кереп, урын җирне алыштырачак хатыннардан ыяла. Ак җәймәнең уртасын учына йомарлап, кран астында сабынлап ышкыганда, аның күңелен шундый уйлар тырнап узды. Ләкин патшаларга тең мөхиттә кичергәннәре күз алдына килде дә, назлы дулкын булып, күңелгә сарылган ачы күбекне юып алды. Әмир абруйлы, республикасының иң зур кешесеннән үз сүзләрен сөйләтә. Мәскәүдә аны кычак җәеп каршы алалар. Сөйгән ярының намусы чиста икәнлекне ул белә, бәяли. Башканың фикере ник кирәк? Эй, суанасы, алтын тарагыңны югалттыңмы әллә? Чык тизрәк, сынга калмыйк тагын. Кая? Редакциягә сәгать 10-да баш редактор көтә мине. Новый мир журналында да аларны ачык чырай белән каршы алдылар. Өстәлгә кофе, шикәр, печенье, коньяк шишәсе куелды. Әминә җентекләп карады. Шишәгә Наполеон дип язылган. Ә көмеш балкашыкларга Фаберже мөһре чүкелгән иде. Эшләнмәләре патша стәлләренә куела торган, исеме бөтен дөньяга мәшһүр останың тамгасы. Ерак мәмләкәтнең илчесе мәллә мин дип уйларсың. Коньяк кушып, кайнар кофе эчкән арада, кыскарак буйлы, юан гәүдәле баш редактор белән какча яңаклы, ак чәчле бүлек мөдире Татарстан өлкә комитетының беренче секретары Усмановның бу мәкаләсендә бөтен ил өчен мөһим мәсьәләләр күтәрелүен әйттеләр. Республика хәлләрен сораштылар. Оннан чыкканда таш стеналар, күксел асфальт шактый кызган, эссе һава биткә бәрә иде инде. Әмма Әмир җиңел сулап куйды. Хәзер синең йомыш белән китсәк тә була. Әминә югалып калган иде. Нишлибез соң?
Юлламаңны журналистлар союзыннан оласы дидең бит. Әйдә киттек. Самолетың нишәдә оча әле? Сәгать 4-тә. Ә мин соңгы рейска билет алдым. Сәгать 10-га. Сумны, гумны айкап чыгарга туры килер. Мәскәүдән буш кул белән кайтып булмас. Сине озаткач та бераз вакыт кала икән әле. Әминәнең башы буталып китте. Ничек буласың әле бу? Рәтле парлар никахтан соң кулга-кул тотынышып туй сәяхәтенә китәләр. Ә ул үзе генә очамыни? Әлләсен бармаскамы дип башын күтәреп, ялварулы карашын Әмирнең йөзенә төбәде ул. Башта белик әле. Бармы анда юллама? Бәлки бөтенләй юктыр. Мәскәүләрне белмәссең. Журналистлар союзында көмештәй чаларган куе бөдрә чәчле, кылыч борынлы абзый өстәлдә таралып яткан кәгазьләреннән башын калкытты да, аларны күргәч елмаеп җибәрде. Җәмәгатегез белән килдегезмени? 50 дә шәп иткәнсез. Сезгә 2 кешелек менә дигән апартаментны тәгаенләп куйган идек. Хәзер юлламага сезнең исемне дә теркәрбез. Димәк, сез Мусин. Исемегез атагызның исеме ничек? Дип торып басты ул. Юк, мин бармыйм, диде Әмир, кошларын җыерып. Абзыйның уйламыйча әйткән сүзе аның егетлек дәрәҗәсен чиметкән иде. Без танышлар, юл уңайыннан озата гына килдем. Шулай дип, үзен Әминәдән читләштергәндәй итте дә куйды. Соңгысын ул әйтми калса ни булган? Телен тыярга иде. Юкка баш тартасыз, диде абзый, егетнең чырае каралганга бераз гаҗәпләнгәндәй. Менә дигән иҗат йорты. Күктүбәдә шагыйрь Константин Волошинның йорты белән янәшә. Мондый мөмкинлек сирәк була. Юлламаны Мостай Кәримгә дип саклап тоткан идек. Делегация белән Болгариягә китә икән. Әллә ничек кенә килеп чыкты бу. Чит кеше алдында сүз көрәштерү яхшы түгел. Зиһендә чуалган иде. Әминә рәхмәт әйтеп, 2 канатлы зур открыткага охшаган юлламаны алды. Анысы кулда, билет кесәдә. Сөйнергә кирәк кебек үзе. Әмма күңел сүрелеп киткәндәй иде. Узган төннән соң 2 самолетка утырып, берең мәгърибкә, берең мәшриккә дигәндәй очу гайре табигый булып тоела. Шул ук вакытта алдан ук уйлап, хәзерләнеп чыккан юлдан кинәт борылып читкә тайпылу да мөмкин түгел кебек. Һәр хәлдә андыйга минут эчендә тәвәккәлләү авыр. Урамга чыккач, Әмир иртәгә сәгать 8-дә беренче секретарь каршында басып торырга тиешлеген аңлата башлады. Сүзләре колакка керсә керде, кермәсә кермәде. Булай да һәммәсе бик яхшы аңлашыла иде бит. Һәр газета, журнал партия күзәтү астында нәшер ителә. Кайберләре миллионнарча данә тарала. Рәсәйдә өлкәләр 88. Һәр кайсының җитәкчесе бер-берсе хакында матбугатта ниләр язылганын зур игътибар белән күзәтеп бара. Мактап мәкалә чыгаралар икән, бу инде ул җитәкченең үзәк комитет каршында абруе югары булуы турында сөйли. Урынындан нык утыра дигәнне аңлата. Әгәр дә Алла сакласын, кимчелекләре күрсәтелсә, бер-бер гаибен тапсалар, бетте баш. Димәк, югарыдагыларның сиңа ышанычы какшаган, түбән тәгәрәячегеңне көттә тор. Әлбәттә инде Усманов үзенең ышанычлы кешесен Мәскәүдә ничек каршы алуларын, кунакханәнең нинди бүлмәсенә урнаштырганнарына, редакциядә ни белән сыйлаганнарына кадәр җентекләп сорашачак. Әмир үзенең җитәкчесенә сөенечле хәбәрләр алып кайтачак иде. Билгеле инде, аның патша сараена тиң апартаментында зөфәф кичә ясаганы да беленми калмас. Бу баш каланың төп кунакханәсе. Чит илдән килгәннәр дә шунда урнаштырыла. Һәр кайсының ни кылганы, ни сөйләгәне, кемнәр белән очрашканы тиешле урыннарда җиткерелеп тора. Ләкин гайбәте таралмаса, исе чыкмаса, хатын-кыз белән төн кунганга күз йомачаклар билгеле. Егет кешегә үз вазифасын җиренә җиткереп үтәгәч, күңел ачып алу гаеп түгел. Коммунистның да бар җаны, бар җанашы. Шагыйрь әйтмешли, эш беткәч уйнарга ярый. Буларны Әмир бик яхшы аңлый. Әминә дә чамалы иде. Егеткә кырыч авызлыклы йөгән кигезелгән. Кыз да яшьтән тәртәгә кертелгән.
Берсе дә гашыйк булдым дип, бөтен киртәләрне җимереп, белер-белмәс тарафка койрык чәнчеп чаба торган тай түгел. Уңга сулга карамый, һич ни белән исәпләшми, бер-берсенең күзенә карап, кулны кулга ялгап, үзләре теләгән якка китүче гашыйклар әкиятләрдә генә була торгандыр. Әмма нәкъ менә хәзерге сәгатьтә күңел чыгымлый башлаган иде. Булай булырга тиеш түгел иде. Төн уздырган йортка кире кайтырга, янә татлы нигъмәтләр белән сыйланырга һәм патша сарайларына гына куела торган киң йомшак ятакта бер-береңә берегеп, ләззәт болытында күкләргә ашарга тиешләр иде алар. Ләкин ул йортның ишек төбендә басып торучы йылтыр сары тасмалар белән бизәлгән куе зәңгәр форма, шундый ук фуражка кигән швейцар аларның юлын кисәчәк. Тәрәзәләре гүзәл мәйданга караган бүлмәдәге киң ятакка яңа җәймәләр җәеп, башка берәү кирип ятсын өчен әзерләп куйганнардыр. Әйдә монда кирип чыгыйк әле, диде Әмир. Кечерәк кенә кибет яныннан узып баралар икән. Ишеге өстенә комиссионный магазин дип язылган. Ни бар анда? Хәзер карарбыз, бармы юкмы? Ишектән кирүгә уңга борылды ул. Анда өсте пыяла белән капланган озын тартмаларда шушындый кибетләрдә генә була торган күп төрле бизәнү әйберләре ята иде. Йөзек беләзекләр, алка муенсалар, брошка каптырмалар. Алып китмәгәннәр икән әле, диде Әмир, җиңел сулап. Һәм читтәрәк басып торган сатучы хатынга эндәште. Менә бу әйберне күрсәтегез әле. Хатын өске пыяланы шудырып, кырыйдарак яткан ак металл билбауны алып бирде. Узган килүдә күреп киткән идем, диде Әмир. Безгә насыйп булган күрәсең, алмаганнар. Аласылары бик килә дә, бөтен кешегә дә ярый торган әйбер түгел шул, диде сатучы. Элекке дворян кызларының биленә үлчәп ясалган. Хәзергеләр сыймый. Сыярлыкларның кесәсе такыр. Иясе көн аралаш килеп тора. Тизрәк сатасы килә, акча кирәк ди. Бүген иртән килеп тагын хакын төшерттерде. Әмнә без хәзер үлчәп карыйбыз. Бик нечкә чыбыктан үрелгән билбау каты, саллы иде, көмешкә охшаган. Әмма бәясенә караганда көмешне өстән генә йөгертелгән булырга тиеш. Чәчәк ясап үрелгән айылының уртасына зур гына түгәрәк гәрәбә куелган. Яле? Әмир билбауны Әминәгә кигезеп, айылын эләктереп куйды. Әллә сезнең дә әби бабаларыгыз дворяннармы, дип сорады хатын. 7 буыннан килә, диде Әмир. Мусиннарны ишеткәнегез бармы? Мусин Пушкиннарны кем белми инде, диде сатучы ихтирам белән. Әминә айылны ычкындырмакчы иде, Әмир аның кулыннан тотып алды. Торсын шулай. Вак чәчәкле ак ситсы күлмәк өстеннән бик килешеп бетми иде кебек билбау. Тантаналы кичәләргә, театрларга бару өчен яхшы иде. Әмма егетнең сүзен сүз итү, аңа буйсыну шул хәтле рәхәт иде ки, билгә ул салган тимер кыршау да җылы, назлы кебек тоелды. Тиешленең яртысы гына булды инде бу, диде Әмир урамга чыккач. Нәрсәнең яртысы? Тиешлесе ни төсле соң аның? Мин сиңа тугрылык путасы кигездем дип бел. Монысы өскө өлеше. Калганын мин сиңа күңелем белән кигезәм. Әгәр дә берәрсе билеңә кулын салса, ни сөйлисең син, каян башыңа килә? Беләм мин сине, йөрәгең чуар, күңелең күпне сыйдыра. Ничек шулай әйтә аласың, дип аңа борылды Әминә рәнҗеп. Минем ниндилегемне белмәдеңмени? Хисләргә биреләсеңме? Биреләсең. Караны, сиңа тугрылык путасы кигезелгән, суга кергәндә генә салырга рөхсәт, ә башка чакта гелтәнеңдә булсын. Көнендә, төнендә. Бигрәк кансыз икәнсең. Җайсыз бит ул. Мине онытмаска яхшы булыр. Аэропортта регистрация өстәленә чиратка баскач, күңел тәмам төште. Бигрәк озак инде. 1 ай дигән сүз бит ул. Путевканы ярты срокка гына аласы калган, дип сөйләнде Әмир. Ярыла син рәхәт чигәргә барасың. Ә миңа синсез нишләргә? Суга кергәч, дөньяңны оныта торган гадәтең бар. Караны, коткаручылар күзеннән югалып ерак китмә. Үзеңнеке генә түгел, минеке дә син хәзер. Күбрәк экскурсияларга йөр, кайткач сөйләрсең. Эх, утырып кына китәр идем дә, булмый шул.
Шол шәчле абзый хаклы булган. Иҗат йорты яр шитендәге гөлбакчага таралып утырган бер-ике катлы йортлардан гыйбарәт булып чыкты. Әминәнең кулына ачкыч тоттырдылар. Бүлмә зур, ике якта ике карават тора. Тәрәзә каршында Кытай чынаягы кебек ак чәчкә аткан магнолия киңәеп утыра. Әминәне оҗмахка керткәннәр иде. Әмма бу оҗмахта аңа ям юк иде. Ул сумкасын идәнгә ташлады да караватка капланды. Ник килде ул монда? Ник кире Казанга кайтып китмәде? Әмир белән бер самолетта аның белән янәшә утырып, ул үксеп елап җибәрде.